Менә шәштәр ашханага кергән идем, төркмән балайы. Менә алар килеп үрнәк биреп торалар кайсы вакытта. Ул килеп педагог институтына укыган иде, аны тамамлады да, шунасын парикмахерская шәштәр ашханага кирип эшләп, инде айрым ничә бер 2 ел уздымы? Күп түгелдер инде. Айрым ачты, хәзер акчаны тик күрәп кенә ята. Чөнки тырышып ята. Эш нәрсә диләр инде? Менә урысча бик әйтергә, трудоголик инде менә. Бездә татар телендә кызганычка каршы менә хәзер халык урыс телендә сөйләшкәнгә күрә азаеп бара шундый теге. Вот. Шул трудоголик үзенә калса, эшли иртәдән кичкә кадәр. Алла шуна алып кайтты бер хатын, өйләнде, сабый баласы бар. Фатир арендага алып, шунда кира дип әйтәләр төркчә, шунда тора инде. Шатланып, инде эшләп ята. Менә күрдегезме, ничек яңа җиргә килде дә. Әйтәсем килә, менә теге алдагы видеода мин безнең татар халкының турында әйткән идем, менә сөйләшергә, катнашырга кешеләр юк дип. Әнә алар югалмый. Алар югалмый. Анарга менә гел теге милләттәшләре килә. Монда эшләгән бик күп. Шулар белән үз телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр. Инде телен онытмаячак ул. Шуннан соң инде тагы машина юкмы микән бу тирә-якларда. Шуннан соң инде эшли, акчасын күрәп ала. Тырышып ята. Күрсәтегез менә безнең менә татар егетләре шулай авылдан килеп, каяндыр шулай. Алар инде җитәкче булырга тырыша. Күрмәдем мин аларны. Менә бу якта бар, әнисе ярым татар, ярым төркмән. Шул шәштәр ашхананы ачып, шунда эшләп ята аны. Бер шәштәр ашхана күрмәдем. Татар егете килеп шулай эшләп, юк, бездә алар менә киләчәкне икенче төрле күрәләр. Җитәкче буласы киләләр. Укып машина әйдәп, бу әле акчасы булса да кредит алмый. Машиналар алып кутырып бирми. Ничә ел узгач бер самокат алганда, шуны бер-ике тапкыр күрдем. Самокатын башка бер нәрсәсе юк. Менә ул чөнки минемчә акча җыеп, я фатир алырга, я нәрсә шуны уйлыйм. Менә күрдегезме, җәмәгать? Үзәк Азиядан килеп югалмыйлар, тырышалар, кеше булалар. Безнең татар халкы кызганычка каршы каядыр барып, ул мин белмим менә. Әле мин